Соңгы халық санын исәпкә алу нәтиҗәләре буенча Барыш районында татарлар 2нче урында тора. Районда 2 татар авылы бар. Шуларның күпчелеге дә шунда гомер итә. Дөрес узган гасыр урталарында берничә мәчетле зия башына башка милләтләр дә килеп төпләнә. Шунлыктан бу җирлектә катнашниклар да күренә башлый. Халык, конечно, зәйди. Безнең поселениябызда почти 6000 кеше, татарлар да, руслар да үлүләр көп инде. Вот теге елда гына 40 кеше үлде, безнең авылда Тимошкинда үлде. 15 кеше дә Калнада үлде. Тоучылар безнең авылыбызда 15 кеше туды. Ау Калнабызда туды 6 кеше туды. Зия башында гына түгел, күршедәге саф татар авылы Калдыда да безгә урамдагы малай кызларның үзара бар тик рус телендә генә аралашуын ишетергә туры килде. Безнең балалар әлдә укыганда да бик татар телендә сөйләп иде. Һәрберсе татарча сөйли. Мәктәптә дә, переменаларда да балалар татарча сөйлиләр. Әле безнең инде бер сигул беспокоит итә, что безнең балалар школга, мәктәпкә килгәч инде рус телендә күбрәк сөйлиләр. Biz aның турында родительлар белән дә сөйлибез, учительлар да сөйлиләр инде, тырышабыз керет үзебезнең татар телебезне югатмаска. Үзе дә әлеге мәктәптә укып чыккан һәм 42 ел укытучылык иткән Галима апа укыган елларда мәктәптә татар телен укытмаганнар. Ләкин ул чакта без өйдә урамда гел татарча аралаша идек ди. Бүген мәктәптә юкса татар телдә укытыла бит. Габбас Шәрипов фамилиясы нәрсә әйтә безгә? Нәрсә беләбез аның турында? Мира, нәрсә беләсеңме? Габбас Шәрипов. Нишләгән? Аны бергәннәр дәфтәр саклап Франциягә алып чыккан. Хәзер безнеке 9-11дә генә яхшы сөйләшәләр, башкалар русча сөйләшә башладылар. Менә урамда да балалар Урамда да, өйдә дә русча сөйләшәләр. Бүген мәктәптә атнасына 1-2 сәгать кенә булса да ана теле укытыла. Ләкин нәтиҗәсе генә мактанырлык түгел шул. Өлкәдә нинди татар газет чыга татар телендә, беләсезме? Кем белә? Татар телендә нинди газет чыга Ульяновск өлкәсендә? Идә Өмет газетасын аласызмы? Кемдә булса Өмет газет кемнәр ала? Кул күтәрде, игездә кемнәр ала? Подписка белән. Кул күтәрде. Бер кызны идән әтиләрегез алалар, нигә киләме газета? Бер кеше, 2 кеше әбигездә киләсез. Башкаларда 4 кеше. Мәктәптә генә түгел, балалар бакчасында да без татар мөхитен күрә алмадык. 50 татар баласы йөри торган бакчада татар рухы тоелмады. Алар белән бар тик русча гына шөгыльләнәләр, җыр, музыка дәресләрендә русча гына алып барыла. Алай гына да түгел, татар телендә әкиятләр, методик кулланмалар да күрмәдек без. Әти по-русски как будет? А мама по-татарски как будет? Мама по-татарски. А? Нәнәй? Нәнәй. Ага. А хлеб по-татарски, знаете, хлеб как будет по-татарски? А? Суп? Без кая күрәләбез, учебниклар татар теле буенча менә җырлар, анда песенниклар бардыр сезнең татар телендә бармы? Шу җыр китаплары, шигырь китаплары каян алып өйрәнәсез? Юк, татарскилар без хәзер на данный момент безнеке юк. Әни югалар, ни алмыйсыз, ни сорамыйсыз? Татар авылы бит инде бу. Моннан берничә ел элек әлеге татар авылындагы бу бакчаны ачканда аңа чатырдаттырып Семицветик дигән исем куйганнар иде. Инде автономия әйтә торгач, аны быел татарчага алыштырырга булганнар. Хәзер безнеңчә исем эзлиләр. Юл уңаенда без китапханәгә дә сугылдык. Монда 2340 китапның 700-гә якыны татарныкы. Яңа китаплар яздырган идек, сатып алган идек нидән? Казаннан. Ни белән сотрудничать итәбез? Казан ни белән Мәгариф министрлыгында. Гомер укыйлар менә алда бу китап. Бик инде катын-кыз себе очынды ниләр китаплар, әсәрләр. 20 ел элек авыл мәктәбендә 310 бала укыган. Бүген ул яртылаш кимегән, 142-гә калган. Динамика, конечно, әзәй бараланнар елдан ел, демографиябыз кайтара бара. Ну, безнең авылга 142 алан, где-то 5-6 елга пока шул динамика тора. Быел мәктәпне тагын 11 бала тәмамлый. Укытучыларның әйтүенә караганда, аларның күбесе шәһәргә китәргә ниятләп тора. Яшьләр китә по причине клубыбыз юк. Нечем и негде посещать, да, яшьләргә нечем заняться. Бу бик большая причина, безгә, конечно, шандырып торабыз үзебездә, шандырып торалар бөтен уже ничә ел, около 20 лет, наверное. Ну, пока без результата. Бар иде мәчеттә тордык башта, мәчетебез, конечно, аны алды әле по назначению эшли хәзер.
то иске столовыйда колхозныйда. Вот әлі алдық, райпоныкын алған едік вот бізде. Бұл клуб енді. Бұл клуб, алдық райповский магазин заброшенный. Біз уже 24 жыл уже татабыз өзен. Сохраняем. Бұл уже с того века, бұл не де, конечно. Ахар мұны тоже алдылар енді. Мұны тоже алдылар әлі. Мұны тоже сатып алдылар. Бізде проблема болды бек зор, конечно. Хотелось бы, очень хотелось бы, что бізге хотя бы в ближайшее время. Біздің үйде вот тегил, в 22 году, бізге определиться орын білен. Шунсы ғажеплендірі, қалды ауылында клуб бір қойшанда болмаған. Әміне март айында күрші Зиебаш ауылында заманша жиһаздандырылған яңа мәдәният йорты ашылачақ. Вәғиздің де қиялы, қалдыны шундай клублы етіп, ауылны сақлап қалу. Клуб салып қойсалар, құрбанлар шалып, зор бәйремде ясар едік дей ауыл башлығы. Ульян сілкесінен Рамис Сафин, Татарлар.